Алла Тәгаләнең рәхмәте белән үзебезнең телебездә, исәнлектә, саулыкта менә үзебез килгәнбез, хәтерсез халык була алмый. Үзебезнең ата-бабаларыбызның рухларын саклап, дога кылабыз. Раббина атина фид дөнья хәсәнәтә вә килә газабыннан диябез дә дога кылып куябыз Раббина. Үзебезнең хәтеребез югалмасын. Иң кадерле әйбер. Ну, булмагач юк инде, аның белән хәзер бит инде теге офтанып утыруга Менә рөхсәт итмәделәр бит дип офтанып утырасы түгел. Һәркем үзенең йөрәгендә белергә тиеш, һәркем тарихын белергә тиеш. Үзенең халкының тарихы шуннан да олы олы ни юк. Үз тарихыңны белмәгән кеше, ул халык, значит, әкренләп, әкренләп Менә мусорга әйләнеп бара торган халык була ул. Безнекеләр бит белмиләр, тарихны белмиләр. Без телсез дә калабыз инде, хәтер хәтерсез дә калабыз. Димәк, без мал хөкемендә яшәй торган халык булып калабыз. Халык менә кол, кол халкы кебек. Без милләт буларак яшәргә тиешбез. Менә моны әгәр дә без халык һәммәбез дә менә шуны аңларга тиешбез. Һәм безнең киләчәк буынга моны җиткезергә кирәк. Без үзебез әгәр дә бүген йоклап торабыз икән, Безгә кем дә килмәячәк. Бу безнең безгә кирәк. Без хәтерле халык һәм горур милләт булып яшәргә тиеш. Безнең бүген хәтер көне. Галимнәр әйтүенчә, ул нәкъ менә 12 октябрьдә булган. 1552 елның бүгенге җәдвәл буенча бу. Әлбәттә, митинглар алар яхшы әйбер инде. Әмма алар бүген бар, иртәгә юк. Һәм анда аларда да йөрибез без. Но алар кайчан гел менә башка көнгә куйганга күрә, бу датны без истә калдырыр өчен менә без махсус бер унлап кеше генә булсак та киләбез, мулла чакырабыз. Монда бернинди плакат юк, бернинди кычкыру нитәсе юк, бернинди лозунг юк. Хәтта телгә дә алмыйбыз. Илбасарлар дип анда, Казан дип анда, нәрсә дип. Без искә алабыз безнең борынгы бабаларыбызны. Инде моңа да каршы килсәләр, безнең көчле кемнәр бу инде гөнаһлар үзләренә генә булыр. Казан шәһәре названиесе.